Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Рустам Асадуллин. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Июнь өчен хас булмаган күренеш. Әйбәт булсын, штабыда басуларда ипләр булсын. Һава торышының үзгәрүе үсемлекләргә ничек тәэсир иткән? Ремонт эшләре. Түбән Камада ни өчен кайнар һәм салкын суны сүндерделәр? Bir neşe ayğa soñarıp, Химиклар проспектындағы трамвай кишуен август айында тәртипке китерәчәкләр. Сүйініш бүләк иттеләр. Туқай паркында күчле рухлы шәһәрдәшләр өчен сабан туй үтте. Курбан сарыклары нишә сум тора? Күн темасы тапшыруы кунагы Булат хәзрәт Баһауддинов. Қырау түшу бақшашылар кәйфін бұза. Татарстанның қойбір түбәклерінде түнлі термометр бағанасы 0 градусын тәшкіл итті. Июнь үшін бұл күтілмеген көрініш дисиноптиклар. Хава тұрышының өзгәруі үсімліклерге нешікті әсер иткен олдағы материалда. Шиенің шешеклерін қырау суқты, құра жилегі де бек бұлырға ұшамаған деп фикірлері білен ортақлаша боқшашы. Үстеуіне бұйыл жейде құрық келді де Роза Хасанова басулардағы егіннер үшін бұршыла. Әйбет болсын, штабыда басуларда ипелер болсын. Татарстанның қабір түбеклерінде түнлі термометр бағанасы 0 градусқа қадар түшті. Июнь үшін бұл ұят көрініш де Балташ районы Янғыл ауылында яшаушы халық синоптика Әмір Шарафиев білдіруінше, алда мұндай суықлар болмасқа тиеш. Yıldan beri yazıp varam. Ben mındı kullarda mındı fikir yesidiriye mamarşı. Sivrinci yönden son kural uçumiydi. Kurallar biterdi. Ben evit o iş sıkında çıktı. Benim kubirde anam bulgan yok. Mındı kuralına. Büyüklerinde çıkan hatırlayın. Dazı bir yılını yazıp koydum berenglerine. Bitir dedik kişi yamadan oturtkan yıl. Berengi bitmiyor. Berengi getirge kirek değil. O yamadan bastığına gitsi de. Yamadan oturtup yedik kişi. Beşinci yönde çıktı bu kadar. Bu 12. yönde kural çıkandı. Min hatırlayın. Bana mındı ribara var 8. yönden son. Tatarstan'da kural çıkmıyken sonu kuahide var ya. Mağarşı. Bana bu kuahide bir yıl bozuldu. Синоптиклар фаразлауынша, атна ахырында һава торышы жылыта, тик яуым-төшем көтелмей. Гүлия Нигматуллина, Денис Макаров, Артур Халин, НТР яңалықтары. Түбән Камада қойнар һәм салқын суны сүндерділәр. Су чистарту станциясынан алынған телефонограмма бойынша, иртәнге 8-дән Түбән Камада йылға суын беруіне шикләу башқарыла. Ишәр запасыны соқлар үшін су белән тәэмин итү басымы кимітілі. Хәзірге вақытта ул нормаға қадар қайтарылған. Химиклар проспекты бойлап орнашқан трамвай кишуен август айында тәртипке китерәчәкләр. Хәзер биредә шүкір-шақыр ремонт эшләре май айында башкарылырға тиеш иде. Ләкин бәйрәмнәр уңайыннан эшләр туктатылған. Ике участокны гына ямарға өлгергәннәр. Түбән Кама муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе хәбәр итүенчә, Вахитов тукталышы тирәсендәге трамвай кишуен август ахырына кадәр тәртипкә китерәчәкләр. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917-93-73-077. Түбән Камада иң яхшы ишек алды конкурсы узачак. Җиңүчеләрне елдагыча август айында ачыклыйлар. Әлегә шәһәрдәшләр газоннарны матурлыйлар. Үсентеләрнең җирен йомшарталар, су сибәләр. Чәчәкләрнең дә нинди генә сортын утыртмыйлар. Әлеге эшкә һәркем иҗади якын килә. Мин шул хәтле горурланам. Ул апа белән үзенең бакчасында да кеше булай торып карамый. Күршеләре Татьяна Кашицынаны мақтап туя алмый. Моңа кадәр Вахитов проспектындағы 2-нче йорт тирәсендә шүп үләненнән башка бер нәрсә дә үсмәгән. Хәзер ишек алды гөл бакчага әверелде. Пионнар, флокслар, гиацинтлар күзне иркәли шәһәрдәшләр. Аңа бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бездә генә, наверное, безнең районда гына шушындай матурлыктар дип уйлыйм. Ольга Колометьева да ишек алдында бакчачылык белән шөгыльләнә. 6 түтәле бар. Җирне үзе казый, чәчәкләр утырта, су сибә. 1 минутта тик утырмы ди аның турында күршеләре. Февраль аеннан бирле рассадалар үстерә башлый ул. Барып базардан рассадаларны ала ул. Көнне буе менә шушында ул гел нитеп шу бута, су сибә, гел шуны нитә. И безнең нитеп әйтәм, күңелләр шуңар шат.
Түбән Камада иң яхшы ишек алды конкурсы узачак. Җиңүчеләрне елдагыча август аенда билгеләячәкләр. Хәер, әлеге бакчачылар өчен беренче урын алу төп максат түгел. Иң мөһиме тырышлыкны күреп чәчәкләрне өзмәсеннәр диләр. Гүлия Нигматуллина, Азали Кутлахмәтова, Рафат Рақыпов, НТР яңалыклары. Tukay Parkı 20,000 balalar tavuşundan gürüləb turdu. Biri de fizik mümkünlükləri şiklengenler üçün Sabantuy uzdı. Beyrəmni Süyünüş Teatr Studiyası Rubaxı uyuşması bilen birlikte ütkərdi. Şəhərdəşlər milli oyunlarda qatlaşdılar, jırladılar, biyidilər, rəxətlənib, küngül açdılar. Beyrəm izgillərin bir gələb qarayıq. Yegitlər, mənə şuşa matur güləg üçün görüşəmiz. Qaysanız birinci gələ şu plastikini alaq. Başladı. Қапшы киіп егіру қойшы білен бүлек кесу шүлмек ватум. Сабан тойда ұлысы да кішісі де көңіл аша. Әмме барлық шәһәрдәшләрнең дә хәрәкәтле ойыннарда қатнаша алмауын исәпкә алып, үстәмә майданчыклар ойыштырыла. Кул эшләнмәләрен ясау буенча осталык дәресләре үткәрелә. Дусларымны, бүтән дусларымны күрдем инде, нишә ел. Ну, күрмәгән кешеләрне күрдем. Хәмдә инде аралашабыз, сөйләшәбез. Бер шулай булсын иде. Рәхмәт оештырган кешеләргә. 2 ел инде Сабанты күргәнем бит юк иде. Мондай мероприятиялар, алар бик файдалы гына. Шуңа күрә алар ияләнгән өйдә утырганларның возможностьлары юк шундый җирләргә җирәгә. Ә менә бу бәйрәмнәргә бәйрәмнәр ешрак булсын иде. Шундый теләк тә калам. Үзебезнең мэрыбыз Моллиннан килүе дә бик күңелгә ятышлы булды. Аның безне котлап китүе, безне санлап килүе үзе бер дәрәҗә. Шәһәрдәшләр хис кишешләрен яшерә алмыйлар. Рамил Моллин түбән камыларны сәламләп, шәһәр Сабан туйына да чакырып кала. Милли бәйрәмне оештыручыларга рәхмәт сүзләре җиткерә. Шәһәребездә бөтен мөмкинлекләр бар. Бәйрәм итәргә, аралашырга, бер-беребезгә ярдәм итәргә, менә бүгенге чараны уздыручыларга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә рәхмәт әйтәсем килә килгәнегез өчен. Бәйрәмне Сөйүнеш театр студиясе белән Рубаха оешмасы берлектә оештыра. Сабантуй берничә мәйданчыкта бара. Сәхнәләштерелгән күренеш, артистлар чыгышы, җыр биюләр, кеше арасына чыгу, аралашу, күңелгә дәва итүбән камалар. Сәламәтлекләре шикләнгән яшьләр өчен, кешеләр өчен бәйрәм үткәрдек. Әлбәттә, бәйрәм бик матур булды, һава торышы яхшы, күтәренке кәйф, иң яхшы җырчылар, төрле уен мәйданчыклар, бию белән, бию җыр белән үрелеп барды безнең бәйрәм. Бу инде репетиция булды, чөнки тиздән бит инде шәһәрбездә бәйрәм, әйме? Без шуңа күрә кейф күтәресебез килде. Яхшы күтәрке кейф белән без шәһәр мәйданына чыгабыз. Бу инде Рубаха өчен һәм сәламәтлеге шикләнгән кешеләр өчен зур прорыв. Чөнки әле мондый масштаблы сабантуй бер кашан да үткәрелмидер иде безнең шәһәрдә. Рубаха үзәге физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең яратып йөри торган урыны. Биредә аралашу, фикер алышу өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Сабан туйга алар үзләре дә бүләк әзерлиләр. Гүлия Нигматуллина, Рафаил Рақыпов, НТР яңалыклары. Құрбан сарықлары нишә сум тора? Қайда шаларға була? Итін нишек бүлерге? Әлеге һәм башка сорауларга Булат Хәзрәт Бахаудинов җавап бирәчәк. Түбән Кама имам мөхтәсибе урынбасары көн темасы тапшыруы кунагы. Быел Құрбан ғайетен 28 июньдә билгеләп үтәчәкбез. Мөселманнар аңа ничек әзерләнә? Бәйрәмгә кадәр ураза тотарга кирәкме? Мәчеткә ғайет намазына һәм вәгазгә нишәдә килергә? Әңгәмәне карарга онытмагыз. Менә бу Зөлхиджа айы башлангач, 10 көн дәверендә ул үзенең тырнакларын һәм чәчләрен кисүдән, кыскартудан тыелып торса, бик хәерле гамәл булып тора. Бу инде менә шушы хаҗда булган кешеләргә охшау нияте белән, шундый хикмәт белән эшләнергән эш. Димәк инде менә хөрмәтле Түбән Камаллар, кемнең теләге бар корбанчы аларга бу елны понедельник 19 июньнан башлап, корбан нашалганчыга кадәр чәчләрне һәм тырнакларны кыскартмыйча тору, инде яхшы гамәлләрне булып тора безнең.
Eğer sizge yanılık iş olsa, yeyse kürmi kalsağız, bizden topşuru kişke 11'de hem irtengi saat 6'da kobatlap kürsetilem. Çıxarılışlar ВКонтакте şilterindegi Total Life akkauntında da urnaştırılı bora. Ebünge mine şular, ihtibarı için rahmet, isen, imin bulağız.